Исәнмесез, мөхтәрәм тыңлаучылар, бүген 2026 елның 28 гыйнвар шәршәмбе көне Әнкарада 14 сәгать. Сез турыдан-туры эфирда Төркия авазы радиосының татар телендәге тапшыруларын тыңлыйсыз. Безнең программа 19 метрлык кыска дулкынның 15360 кГц эшлегеннән 42 дәрәҗә көнчыгыш юнәлешендәге Түрксат 3 һәм Түрксат 4 ершиннәре белән 3 тапкыр w.trtdinle.com интернет адресы аша һәм кесе телефоннарының ТРТ Динле тыңла кушымтасыннан Вот Ис радио каналыннан тапшырыла. Тапшырулар безнең кабатлавын Казан вакыты белән сәгать кичке 8 яртыда интернет һәм ияршин аша Вот Вест радио каналыннан тыңлый аласыз. Тапшыру безнең бүгенге чыгарылышында соңгы хәбәрләрдән соң Төркиянең милли спортчылары язмасын тәкъдим итәрбез. Соңгы хәбәрләр. Төркия илбашы Рәҗәп Тайип Эрдоган сишәмбе көнне ясаган белдерүендә Сүриядә бигрәк тә элекке режимның еллар буе дәвам иткән бәрелешләре вакытында җимерелгән торак мәйданнарын телгә алып, илдә зур төзелеш һәм торгызу мобилизациясенең башлатылачагын игълан итте. Эрдоган бөтен Сүриядә бигрәк тә элекке режимның мишкә бомбалары белән хәрабәләргә әйләнгән торак урыннарында зур төзелеш һәм төзекләндерү эшчәнлегенең башланачагын белдереп, Сүрия тотрыклылыкка һәм иминлеккә кавышкан саен моның уңай йогынтыларының Төркия белән бергә бөтен күрше илләрнең турыдан-туры хис итәчәген әйтте. Эрдоган моннан тыш Әсәд җитәкчелеге вакытында бик күп көрд кешесе ватандашлыктан мәхрүм ителгән Сүриядә яңа җитәкчелекнең көрд ватандашларының төп хокукларын ышаныч астына алган соңгы карарын канәгатьлек белән каршылавын искәртеп узды. Илбашы Эрдоган илдә бердәмлеккә чакырып Сүрия халкын этник бүленешләрне көчәйтү тырышлыкларыннан кисәтте һәм көрд җәмгыятьләрен дә чит ил уеннарына алданмаска өндәде. Эрдоган көрд кардәшләребездән, ватандашларыбыздан сорыйм, мәңгелек кардәшлегебезгә һөҗүм итүгә, арабызда низаг чыгаруга юнәлгән уеннарга бирелмәгез диде. Төркиянең Сүриянең яңа хөкүмәте белән якын хезмәттәшлек эшендә чикләренең аръягында яшәүче көрд җәмгыятьләреннән килгән гуманитар ярдәм теләкләренә җавап бирүен дә билгеләп узган Төркия дәүләт башлыгы Сүриянең бердәм дәүләт булып калуының зарурлыгына басым ясап, параллель кораллы корылышларның була алмавын белдерде. Дәүләт эшендә дәүләт, аерым кораллы көч булмас дип әйткән илбашы бердән-бер ярашлы юлның тарафлар арасында ирешелгән килешүләргә туры китереп, тынычлык шишелешенең булуын искәртеп узды. Эрдоган ирешелгән килешү рухына туры китереп, мәсьәләне тыныч юл белән хәл итү бердән-бер юл дип әйтте. Төркия һәм Нигерия сишәмбе көнне сәнәгать, сәүдә, инвестициялар һәм саклану өлкәләрендә хезмәттәшлекне тирәнәйтү максатында ике дәүләт арасындагы икътисади элемтәләрне сизелерлек киңәйтүне күздә тоткан яңа механизмнарның гамәлгә керәчәген игълан иттеләр. Төркия сәүдә министры Өмәр Болат, Нигерия илбашы Бола Әхмәд Тинубуның Төркиягә рәсми сәфәре кысаларында үткәрелгән сөйләшүләрдән соң Әнкара белән Абуджаның уртак икътисади һәм сәүдә комитеты төзү турында уртак белдерегегә һәм хәләл сыйфат инфраструктурасы турындагы килешү меморандумына кул куюларын белдерде. Болат үз белдерүендә очрашуда сәнәгать, сәүдә, инвестициялар һәм җитештерү өлкәләрендә хезмәттәшлегебезне тирәнәйтәчәк мәсьәләләрне җентекләп карадык дип әйтте һәм бу килешүләрнең ике илдә дә бизнес өчен яңа мөмкинлекләр тудырачагын искәртте. Болат якларның ике яклы сәүдә күләмен $5 миллиард җиткерү максатына ирешү өчен эшләвен, сәүдәне төрлеләндерү, инвестицияларны арттыру һәм шәхси тармак партнерлыкларын ныгытырга омтылуларын белдерде. Ул шулай ук Төркиянең Нигерия белән мөнәсәбәтләрен ышаныч һәм озын мөддәтле стратегик партнерлык карашына нигезләнеп дәвам итәчәген ассызыклады. Әнкарада үткәрелгән үзара һәм делегациялар дәрәҗәсендәге сөйләшүләрдән соң Төркия илбашы Рәҗәп Тайип Эрдоган һәм Нигерия илбашы Бола Әхмәд Тинубу катнашында барлыгы 9 килешү имзаланды. Бу килешүләр хәрби әзерлек, саклану һәм иминлек, диаспора сәясәте, медиа һәм коммуникация, югары белем бирү, хәләл аккредитациясе, дипломатик әзерлек, социаль һәм хатын-кызлар эшләре өлкәләрен үз эченә ала. Тинубу тотрыксызлыкка каршы көрәш һәм икътисади үсешне алга этәрү юнәлешендәге уртак тырышлыкларга басым ясап, Нигерияның бигрәк тә иминлек һәм сәүдә өлкәләрендә Төркия белән хезмәттәшлекне тирәнәйтергә теләвен белдерде.
Ике дәүләт арасындагы сәүдә күләме 2025 елның 1-11 аенда 688 миллион 400 мең долларга җитте. Нигерия энергетика сәүдәсен дә кертеп, узган елны тропик Африкада Төркиянең иң зур сәүдә партнеры булды. Яклар арасында саклану бәйләнешләре тиз үсте. Нигерия һава көчләре Төркия җитештергән пилотсыз очу аппаратлары һәм 6 Атак Т-129 һөҗүм боралагы сатып алды. Төркия ширкәтләре Нигериянең төзелеш, энергетика, текстиль һәм җитештерү тармакларында актив эш алып бара. 50дән артык төрек ширкәте илгә якынча 400 миллион доллар күләмендә инвестиция кертте. Türkiye авазы долкыннарында соңгы хәбәрләр тыңлыйсыз. АКШта урнашкан стратегик һәм халыкара тикшерүләр үзәге сишәмбе көне ачыклаган хисапка күрә, Украинадагы хәрби югалтуларның гомуми күләме бу язга кадәр 2 миллионга җитәргә мөмкин. Үзәк фаразларына караганда, Русия көчләре иң зур югалтулар йөген күтәрә, якынча 1,2 миллион югалту, шул исәптән 325 мең үлем. Хисапта булай диелә: бу икенче бөтен дөнья сугышыннан бирле зур көчләр арасында күрелмәгән сон. Хисапка күрә, Украина көчләре дә авыр югалтулар кичерде. 2022 елның феврале 2025 елның декабрь арасында 100 мең белән 140 мең арасында Украина гаскәрие һәлак булды. Хисапта Украинадагы хәрби югалтуларның гомуми күләме бу язга кадәр 2 миллионга җитәргә мөмкин дип яза. Фронт сызыгыннан читтә югалтулар арта бара. 2025 ел сугыш башланганнан бирле тыныч халык өчен иң үлемле ел булды. Берләшкән Милләтләр оешмасының кеше хокукларын күзәтү югары комиссариаты офисы белдергәнчә, узган елны 2,5 артык гражданлы үтерелде, 12 меңнән артык гаепсез кеше яраланды. Франция канун чыгаручылары 15 яшькә кадәрге балаларның социаль медиа куллануын тыячак канун проектын раслады. Бу адымны ил башы Эммануэль Макрон балаларны саклау өчен кирәкле ысул буларак яклады. Канун проекты дүшәмбе кичендә озын бер утырыштан соң парламентның түбән палатасы булган Милли Мәҗлес тарафыннан 21гә каршы 130 тавыш белән кабул ителде. Канун проекты тагында тирәнрәк бәяләү өчен Сенатка җибәреләчәк. Макрон X шилтерендә ясаган белдерүендә тавыш бирүнең нәтиҗәсенә сөенүен белдереп, моны Франция балаларын һәм яшьләрен яклауга таба мөһим адым буларак бәяләде. Макрон шулай ук канунның киләсе уку елыннан башлап гамәлгә кирә алуының Сенатның конструктив эшләвенә бәйле булуын әйтте. Франция илбашы: "Чөнки балалар безнең зиһенен Америка платформалары да, Кытай шилтәрләре дә сатып алырга тиеш түгел, чөнки балалар безнең хыяллары алгоритмнар тарафыннан идарә ителергә тиеш түгел. Чөнки без борчулы буын түгел, Францияга, җөмһүрияткә һәм аның кыйммәтләренә ышанучы буын телибез", диде. Макрон 1 сентябрьгә кадәр канунның кабул ителүен тәэмин итәчәген һәм Франция балалары һәм яшьләренең ниһаять якланачагын белдерде. Хөрмәтле тыңлаучылар, сез Төркия авазы радиосында соңгы хәбәрләр тыңладыгыз. Türkiye'nin milli sportçuları. Мөхтәрәм тыңлаучылар, Төркиянең милли спортчылары тапшыру тизмәбезнең бүгенге чыгарылышында сүз бик үзенчәлекле спорт вакыйгасы турында бара. Ул 2024 елгы Париж Олимпиадасында алтын медаль яулаган спортчылар турында түгел, көмеш медальгә ия булган төрек спортчысы турында. Чөнки бу хикәя спортның көчен, харизманың чиксезлеген күрсәтүче искиткеч үрнәк. Сүзебез Йосиф Дикәш турында. 2024 елның 30 июле Париж 10 метрга пневматик пистолеттан ату буенча катнаш команда финалы. Төркиядән Йосиф Дикәш һәм Шәввәл Илайда Тархан, Сербиядән Зорана Аронович һәм Дамир Мекец белән көч сынашалар. Финал 16-14 исәбе белән Сербия файдасына тәмамлана. Сербия алтын, Төркия көмеш медаль яулый. Мин сезгә бер сорау бирәм. Зорана Ароновичны, Дамир Мекесны кем хәтерли? Алар алтын медаль яуладылар, ләкин дөнья алар турында сөйләшмәде. Дөнья 51 яшьлек Йосиф Дикәш турында сөйләде. Йосиф Дикәш интернетта нигә бу хәтле популярлашты? Җавабы гади.
Ул гади түгел иде, ләкин шул вакытта бик гади иде. Башка атучыларны күз алдына китерегез. Колакларын каплаган зур колакчыннар, бер күзне каплаган махсус линзалар, ялтырауны кимитә торган калканнар, югары технологиялы күзлекләр, профессиональ ату киемнәре. Хәзер Йосыф Дикәшне күз алдына китерегез. 51 яшендә Төркия җыелма командасы формасы гади футболка кигән, гадәти күзлекләр, кечкенә колакчыннар һәм сул кулы чалбар кесәсендә. Бу күренеш бөтен дөньяның игътибарын җәлеп итте. Аның фотосы социаль медиада миллионлаган тапкыр уртаклашылды. Фоторәсемнәре Джеймс Бонд фильмнарына һәм Джоб Уик күренешләренә урнаштырылды. Минем исемем Йосыф Дикәш дигән исем астында интернет рәсемнәре һәр кайда дөнья күрде. Variety журналы аны Төрек Джон Уиги дип атады. Бер социаль медиа кулланучысы булай дип язды. Төркия 51 яшьлек ир-атны җибәрде. Махсус линзалар, күзләрне саклау чаралары, колакчыннары юк. Һәм ул көмеш медаль яулады. Ләкин Йосыф Дикәш интернет феномены гына түгел, ул төрек спортының легендасы. 2008 елда 35 яшендә ул беренче Олимпиада тәҗрибәсен кичерде. Аннары Лондон 2012, Рио 2016, Токио 2020. 5нче Олимпиадасында Париж 2024-тә ул ниһаять медаль яулады. Һәм дә Төркиянең ату буенча беренче Олимпиада медале. Һәм тагын бер рекорд 51 яшь белән Төркиянең иң өлкән Олимпия медале иясе булды. 2014 елда дөнья чемпионатында берсе 25 метрга стандарт пистолет, икенчесе 25 метрга үзәктән атышлы пистолет белән 2 алтын медаль яулады. Аның барлыгы 5 дөнья чемпионаты медале бар. Ул 8 тапкыр Европа чемпионы булды. 2006 елда хәрби дөнья чемпионатында дөнья рекордын куйды. Ләкин аның шын казанышы, шын җиңүе, нык катгый тотышы, салкын канлылыгы белән дөньяның игътибарын җәлеп итү иде. Дикәш Төркиянең шәхси каналына биргән интервьюсында булай диде. Минем ату техникасы дөньяда сирәк очрый торган техникаларның берсе. Мин 2 күземне дә ачык килеш атам, хәтта судьялар да моңа гаҗәпләнәләр. 2 күземне дә ачык тотам. Искиткеч, күпчелек атучылар бер күзен яба, Йосыф Дикәш 2 күзе белән максатны билгели, һәм ул уңышка ирешә. Мин тумыштан ук атучы, кулларыңны кесәңдә тотып уңышка ирешеп булмый диде ул. Ләкин ул куллары кесәдә килеш уңышка иреште. Парадокс нәкъ менә шунда. Ике 2024 елның 1 августында Йосыф Дикәш Төркиягә кайтканда аны аэропортта зурлап каршы алдылар. Төркия байраклары, чәчәкләр. Ләкин аның йогынтысының спорт дөньясына таралуы чыннан да бик кызыклы булды. Дикәшнең позасы башка спортчылар арасында популяр хәрәкәткә әйләнде. Швецияле сикерүче Арман Дуплантис, Австралия Нина Кеннеди, хәтта Англия хатын-кызлар эстафета командасы. Барысы да Дикәш позасын ясадылар. Бер кулы кесәдә, җитди, салкын канлы, үз-үзенә ышанган караш. 2025 елның октябрендә Истанбулда узган Европа чемпионнар лигасында да шул ук позаны үз илендә, үз халкы алдында тагын бер тапкыр күрсәтте. Мустафа Инан белән бергә алтын медаль яулады. Алар финалда Германияны җиңделәр. Үз илемдә Истанбулда беренче тапкыр үткәрелгән бу турнирда үз илемне тәкъдим итү зур горурлык. Монда алтын медаль яулау мине бик бәхетле итте, диде ул. Мөхтәрәм тыңлаучылар, Йосыф Дикәшнең хикәясе безне нәрсәгә өйрәтә? Беренчесе, харизмага технология кирәк түгел, гадилек һәм үз-үзеңә ышаныч иң камил җиһазлардан да нәтиҗәле була ала. Икенчесе, кешенең яше бары тик бер сан, 51 яшендә 5нче омтылышында Дикәш тарихка кирип калды. Өченчесе, кайвакыт икенче урын беренче урыннан яхшырак, Сербиянең алтын медаль яулаган спортчыларын кем хәтерли? Әмма Йосыф Дикәшне бөтен дөнья белә. Йосыф Дикәш көмеш медаль яулады, ләкин ул алтын феноменга әйләнде. Ул спортта җиңү генә түгел, стиль, караш һәм характерның да мөһим икәнен күрсәтте. Хәзер ул 2028 елга Лос-Анджелес Олимпиадасына әзерләнә. Кем белә, бәлки бу юлы алтын медаль алыр. Әмма ул инде күптән булай да глобаль йолдыз. Төркиянең милли спортчылары.
Мақтарам тыңлаучылар, Түркия Авазы радиосының татар телендәге тапшырулары шушының белән ахырына якынлашты. Тапшыруларыбызны Яршан, интернет һәм кесә телефоннарының ТРТ динне кушымтасы аша тыңлыйларсыз. Безнең программа һәр көн Түркия һәм Казан вакыты белән көндезге сәгать 2дә 19 метрлы кыска толкынның 15360 кГц эшлегендә. Түрксат 3А һәм Түрксат 4А ярышны белән www.trtdinne.com интернет адресы аша вот из радио каналыннан тапшыла. Ярты сәгатьлек тапшыруларыбызның кабатлавын Төркия һәм Казан вакыты белән сәгать кичке 8:40 42 дәрәҗә көнчыгыш юнәлешендәге Түрксат 3А һәм Түрксат 4А ярышлары белән www.trtdinne.com интернет адресы аша һәм кесә телефоннарының ТРТ динне кушымтасы аша вот вес радио каналыннан тыңлыйларсыз. Тапшыруларыбыз турында уй-фикерләрегез һәм киңәш тәкъдимнәрегезне көтеп калабыз. Мөхтәрәм тыңлаучылар, безнең адрес латин хәрефләре белән ПК 33 Яне Шәһәр, Анкара, Төркия. Почта индексы 06443. Электроник почта адресыбыз tatar@trт.net.tr. Әлегә без сезнең белән саулашабыз. Эфирдә киләсе очрашуга кадәр.